21 сентябрь парикмахерскийге бардым. Айтышлы менә безнең маршруткада шундый инцидент булды. Сөйләшеп утыра идем, плечома сукты. Карт әби белән татарча сөйләшеп утыра идем. Укырып та түгел, нормально менә потихоньку тәрәзә якка карап утырам, даже никто там внимания не обратил. Автобуста хатыннар, балалар школадан кайтышлы, полный автобус. Ну, по плечу суканы күрдем дә әйләнеп карадым. Или заткнись, или по-русски говори диде. Әйләнеп иди дидем дә әйләнеп продолжай разговаривать. Алды да йодрыгыман башыма кундырды безне. Мен әйләнеп, мен милицияга барам дидем. А он прямо готовый, менә хәзер тагын продолжать иткесе килеп, сугышкысы килеп прямо. Такой петух. Ну, мен курыктым инде, конечно, аныман дальше связываться. Зачем? Курыктым, вот конкретно я испугалась. Потому что удар был сильный. И ударкман сукса, как вы думаете? Мне никому никогда не позволяла себя бить. Соңынан таныдым, автобустан, остановкада, конечная остановкада еще башладык. Ол алтта түшті. Қарасам, біздің, как всегда, себя вел, собранияларда отвратительно себя ведет. В общем, шундай кіші. Рахметсіз. Мен аны таныдым. Ютуб кына қойған болыр едім, сөйлемегенде болыр едім, қайтып үйге балаларға сөйлегенге барысы да поднялись. Нет, это не замолчать, это тем более башым ауырта башлады. Гематома, что аурумай, менә кебер ямочка шикелле ул катта аурый. Да, итә мине свидетельстводан отказать иткән идем, инде барам, иртәгә барам. Милициядә минем заявлением ятыр, бүген Нейфан уголовный розыскtan килделәр. Молодой человек со мной разговаривал, аның фотографиясын күрсәттеләр, мин аны таныдым. Ул дидем, участковый бүгін аңа участковыйга барырга пишем. Білмейм, дальше нәрсе болатыгын білмейм. Журналистлар звонить етәләр. Ну, менің туғандарым поднялись, короче. Мен өзім, может быть, промолчала бы, проглотила бы. Туғандар, балалар, барысы да көтәрілдер. 67 яшым толы, ғөмір бойыма бір андай қараған жоқ. Менің балаларым рус балалар. Күйеуім настоящий русский парень. Вообще никогда, ғөмір бойыма Хабаровский крайда Охотский поселокта яшәдім. Анда корейцы, туманайцы, руслар, татарлар, казаклар, мындан как родные жили. Мындай хәл болып қараған жоқ еді. Тем более, мен телефонман, действительно, как-то адапсыз сөйләшкән булсам или кыскырып сөйләшкән булсам, не обижалась бы. Абсолютно вот сижу в углу, а он здоровый, амбал. Кайсы хатыннардан берсе әйтә, этикет надо держать, вы в России живете, дип салган. Алай дип нидә, вот үзе гаепле, Николай сөйләшә, сез Россиядә яшисез, сугышта сөйләсен дип әйткән. Ауыл шикелле, почти менә Березка вообще, халык өйләр салаларында вообще в основном татарлар, казаклар. А он себя вот менә ул кеше всегда себя так ведет, собранияларда, даже председатель татар кеше. Менің туганнарым күтәреләр, бару кирәк, менә җыелышып, ирләр җыелышып бармакты булалар. Кирәкми криминал, кирәкми не надо, не надо. Меня, может быть, никто не защитит, а он прав полпался, милиция вызовет и все. Поэтому не надо, не ходите. Вот шундай хәлләр. Гомер бойыма рус ерендә яшәсәм дә, татар телен онытмаганман, укыйм и жырлыйм да, в общем, мен татарда никогда не откажусь от своего языка, как говорится. Замалчивать не надо. Надо кричать об этом. Кто он такой вообще, если вот на то пошел? Ну ладно, дурачок, пьет. Ну, а есть же вот, который вот это вот ухапанный, меня вообще обидела.
Не столько на него я обижаюсь, сколько мне охватно антисадоводство за председатель или нечто какая-то. Она сказала, она меня прям так обидела. Не соблюдает этикет, типа нужно уважать и русских, вы в России живете, а мы тоже Омск считаем своей родиной. Татарлар на каждом шагу.